Кемне тәкъдим итәргә дә белмәсен Тукай премиясенә, чөнки ансы да лайыклы, монсы да лайыклы. Ләкин мин Газинур Маратның шигырьләрен яратып укыйм. Мин шигырь укырга яратмыйм, бик яхшы шигырь булса гына укыйм. Мәдәрис әгъләмне укыйм. Газинурны һәм Газинурның шигырьләре мине тетрәндерә, анда тирәнлек бар, анда милләт өчен кайгыручанлык бар, кайгыру, сагыш бар. Менә ул шагыйрь. Аның кандидатурасы бүгенге көндә Тукай премиясына лайык. Мин инде бүгенге көндә менә Ләбиб Пирон белән бергә безнең Мираж журналында эшлим. Үземнең якка килгәндә, ниһаять Аллага шөкер дип әйтәм, рәхмәт үзебезнең нәшриятта эшләгән җегетләргә, китапны зал итеп, матур итеп чыгардылар. Мине драматург булып танытканда һәм гомумән халыкка ошаган, халыкны җылаткан һәм көлдергән Сынган беләзек дигән әсәремнең исеме белән чыгардым, чөнки ул минем, дип әйтәләр әле, визитный карточка. Ул китапка минем керде инде театрларда куелган 8-9 пьеса. Ләкин бүгенге көндә минем тагын 3-4 том чыгарлык пьесалар ята, ләкин китап чыгару бүгенге көндә җиңел әйберләрдән түгел. Драматурглар бит алар китап чыгарырга тырышмый, чөнки драматургның, мәсәлән, бер әсәре профессионал театрда куела икән, аны китап укучыга караганда күбрәк тамашачы карый. Шуңа күрә сәхнәдә бер әсәрен куелу ул бер китап чыгу дәрәҗәсенә тиң. Татар халкы шундый затлы халык ул, ул аны белми генә. Ул белән татарның бер начар гадәте бар. Ул үзенең байлыгын югалтып, икенче сортлы булып калырга бара. Татар мәктәпләрен ябып, татар балалар бакчасы табып булмый. Минем 5 онук, инде мин аны Мираж журналында да ничә мәртәбә мөрәҗәгать белән чыктым ил җитәкчеләренә. Кемдер урыс кайланырга тели икән әйләнсен, халык чистарынырга тиеш. 3 генә миллион, 2 генә миллион чын татар кала икән, ул бик бөек көч. Күптән криминал әсәрләр язганым юк, уйлап йөри, ниһаять керештем, ансы аталачак Алу кем әле бу? Шундый җинаятьчеләрне белән, мин алар белән аралаштым. Берсе белән мин 4 ел спортзалга бокска йөрдем. Мен ничек кабахәткә саныйм, чөнки без икебез дә яшьмерләр, без Рәсәй рингларына чыгып, Татарстан исеменнән йодрык сугышларында катнашкан малайлар. Криминал әсәрдә барыбер уңай кешеләр җиңәргә тиеш. Әгәр кара кешеләр җиңә икән, ул әдәбиятка керми. Ул пропаганда була кабахәтлекне. Шуңа күрә минем бер генә детектив әсәремдә дә гел ак кешеләр җиңә. Әгәр син бармактан суырып язасың икән, менә бүгенге көндә бармактан суырып язылган әсәрләр татарны театр сәнгатеннән биздерде. Аннары татарга кирәкмәгән тәрҗемә әсәрләре. Анысы татарның менталитеты бөтенләй башка.